Балалардың телмәр үсешендә тоткарлыктар арта бара дип кага белгестәр. Был күренештең сәбәбе нимәлә һәм уны ничек искәртергә? Хаумагыз, эфирда интервью студияла Гөлсемә Әштанова. Программабызның кунагы логопед Айгөл Ишугылова. Хаумагыз, Айгөл Бәрсенна. Хаумагыз. Бuna белгестәр белән килешәгез, мисаллап та балалар арасында хәзер телмәр тоткарлыктары арта барамы? Кызганычка каршы, шулай телмәр тоткарлыктары арта бара һәм күп кенә ата-әсәләр безгә р өне кирәк дип киләләр бит инде. Миндә генә өнде куер алдыннан да логопед белгес иң тәүдә телмәр диагностикаһы үткәрергә тиеш һәм ошо диагностика вакытында был тоткарлыктың механизмын асыклап, белеп, артаван инде бала өчен, һәр бала өчен индивидуаль коррекция маршруты төзелә. Ничә яшьтә р өне сыгырга тиеш ул? Р өне, әгәр дә бер ниндәй дә тоткарлыктар булмаһа, ул 3-4 яшьтә инде сыгырга тиеш. Ничә яшьтә проблемаларны без күрә башлайбыз? Яшь дип әйтһәм буламы ул? Игътибар итәргә кирәк нимәгә? Ата-әсәләр бөтә яуаплылыкты баланың үсеше өчен тугандан алып үз өстенә алырга тиештәр һәм бик игътибарлы булырга тиештәр. Гомумән дөем үсеше өчен дә һәм телмәр үсеше өчен дә. Бала тугандан алып 1 яшькә тиклем уның моны төп эшмәкәрлеге дип әйтәйекме, ул өлкәннәр белән аралашу. Ана шул аралашу вакытында баланың телмәренә нигез һалына. Әгәр дә бала күзгә карамаһа, елмаймаһа, мимик реакциялар хүлпән булһа яки булмаһа, шунда ата-әсә уйланырга тиеш һәм мотлак белгечләргә, неврологка яки превентив логопедтарга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Хәзерге вакытта превентив логопедтар да бар. Улар тугандан алып 3 яшькә тиклем бәләкәс балалар белән эшләйләр һәм ата-әсәләргә кәңәшләр бирәләр. Ниндәй юнәлештә эшләргә, ничек үстерергә баланы. Ул баланың күзгә карама, ул бөтенләй бер сир билдәһе шикелле. Шулай бит. Сир билдәһеле булырга мөмкин. Шуның өчен логопедтарга мөрәҗәгать итеп торырга кирәк. Иң тәүдә неврологтарга, шуннан логопедтарга инде. Баланың ничә яшьтә дип әйтәйек, һөйләшмәве ул ата-әсәне уйга халырга тиеш. Яшь дип әйтһәк, ул дөрес буламы? Яшь дип әйтһәк, якынса дип алайык, якынса нормалар бар бит инде. 1 яшьтә баланың 10дан да кем һүзләре булһа, 2 яшьтә ул бөтенләй һөйләшмәһә, бу вакытта инде сан кагарга вакыт һәм барырга кирәк. Димәк, 2 яшькә бала һөйләшергә тиеш. Әйе. Бuna һеҙгең тәҗрибәгеҙҙә ниндәй проблемалар менән тап булырга туры килде? Ул р өненең сыҡмауы гынамы, әллә башка өндәр буйынса ла проблемалар бармы әлеге вакытта? Күп өндәр менән проблемалар бар. Гадәттә ул ш безнең сыга әйләнеп китә, ж зыга әйләнә. Р кирәк дип килһәләр дә диагностика үткәргәндән һуң унда л өне булмавы асыклана, каты л өне. Чөнки л өне, р өне ул бит инде телдең өскә күтәрелеше менән бәйле. Әгәр дә тел өскә күтәрелмәһә, онда инде р өне лә булмай. Шуга иң тәүдә без л өнен куеп алабыз, артабан инде р өненә күсәбез. Пациентларга арасында кемдер күбрәк, малайлар, кызлар? Бер тирә, бер тигез дип әйтергә була. Малайлар һуңрак һөйләшә тирәдә, димәк, бу стереотип? Стереотип дип әйтергә мөмкиндер. Бәлки бында бала үскән вакытта, моны теле асылган вакытта кызларның һәм малайларның мые эшмәкәрлегенә бәйләргә булалар, әмма бу тигезләнә һәм артык айырма күренмәй. Асыкланык, димәк, әлеге вакытта проблема бар һәм уны искәртергә, төзәтергә кирәк. Сәбәпләре нимәләр булуы ихтимал? Гаджеттарны гаепләй алабызмы бу күренештә? Гаджеттар туранан-тура сәбәпсе түгел телмәрнең тоткарлануына. Әмма әгәр дә баланың телмәре тоткарланган икән һәм ул гаджеттарда озак саманан тыш ултыра икән, был инде кире йогынты яһауы ихтимал. Һәм бөтенләй гаджеттан баш тартырга кәңәш итәгезме пациентларыгызга? Ундай осрактар бар, әмма күп осрактарда, дип әйтәм, күбрәк мин кәңәш итәм үстерүсе кушымталарны кулланырга һәм ата-әсәләр менән бер вакыт самаһы менән ата-әсәләр белән бергә уларны эшләп, яки янһүрәт карагандан һуң, файдалы роликтар карагандан һуң балалар менән бергә әңгәмә корып, улар аңламаган һүзләрне аңлатып, ситуацияларны аңлатканда, бында инде бик яхшы һөҗүмтәләр алырга мөмкин. Ягъни бу эште бит ниндидер гаджетты карап утырганда гына түгел, телефонда я булмай компьютерда, телевизорда янһүрәт караганда гына түгел,
көн дәвамында башкарырга мөмкин дә инде. Теге яки бу хәл буенча һөйләшергә шулай кәңәш итәгезме? Күбрәк аралашу. Менә хәзерге вакытта аралашу дефициты бар бит инде. Балалар тистләре менән дә әзрәк һөйләшә, ата-әсәйләр менән дә әзрәк һөйләшә. Шуга өлкәннәр менән дип әйтәйек, шуга һөйләшүде, йәнле һөйләшүде арттырырга кирәк. Бuna яңаклардан хәзер табиблар шулай ук билгеләп үтә, үсешү балаларда, шул стоматологтар да бага игътибар итә. Ул сәбәп булуы ихтималмы? Артикуляцион аппараттың үсешмәүе шулай ук каты, мәсәлән, кишер алма сәйнәмәүдән дә килеп сыгу бар. Гел генә йомшак азык ашату да дөрес түгел. Чөнки улар мышцалар ныгынһын өчен безгә каты азыктарды сәйнәп торырга кирәк. Я булмаһа, хәзер шундай уенсыктар бар бит инде, уларды тешләтеп алырга кирәк вакыт менә. Хәтта менә бала юргәктә булганда, бәләкәй булганда ук шуның менән әзрәк күнекмәләр үткәрергә кирәк. Кызык, димәк, өләсәйләрнең икмәк каты тоттыруы бик дөрес булган. Марлига урап дөрес булган килеп сыга. Ул безнең телмәр аппаратын үстерүгә булышлык итә. Булышлык иткән, яки менә һөяктә биргәндәр бит инде. Шулай ук. Хәвефле булһа, ләкин күзәтеп торырга кирәк. Күзәтеп торып, шулай. Тоттырып утыртып куярга түгел инде. Балаларның телмәре вакытында үсеше өчен нимә эшләргә? Менә әйттегез, һөйләшеп барырга, бәлки уендар кәңәш итәргә ниндидер. Менә тугандан алып, әгәр дә караһак, балага төбәлгән һораудар булырга тиеш. Һәр вакыт уның менә һөйләшергә кирәк. Ул бит инде телмәрне ишетеп үсә һәм гәүләй башлай. Гәүләгән вакытта ул әзрәк гәүләгәс, уга һорау бирәһең, туктап тораһың, уның явап реакциясын булдырырга тырышырга кирәк. Стимул булырга тиеш уга менә һеҙҙең менән аралашу өчен. Был бәләкәй саҡта булһа, ҙурая килә инде бармаҡ уйындары менән мотлаҡ уйнарға кәрәк, бармаҡ уйындарын ҡулланырға кәрәк. Ул бит инде беҙҙең бармаҡ остарындағы нервы күҙәнәктәрен активлаштыра һәм мейенең телмәр өсөн яуап биргән өлөштәрен тәэҫир итә һәм ҡуҙғатып ебәрә һәм шулай итеп беҙҙең телмәр үҫешә. Ҙурая килә инде китап уҡырға, ғаиләлә матур телмәр культураһын булдырырға, тағы ла музыка тыңлау, музыкаль уйындар уйнатыу бик ыңғай йоғонто яһай тип әйтер инем. Сөнки рифма ул балаларҙың һүҙҙәрҙе хәтерендә ҡалдырыуҙы еңелләштерә. Бына нисә йәштә логопед ярҙам итә алмай, әллә ул һәр ваҡыт ярҙам итә аламы? Логопед Ҡайһы ваҡытта мәктәпкә барыр алдынан иҫтәренә төшә ата-әсәләрҙең һәм логопедҡа мөрәжәғәтләр. Был инде һуң буламы? 6-7 йәштәр самаһы бала булһа. Мөрәжәғәт итһәләр инде яҡшы. Һуң тип әйтеп булмаҫ ине, әммә уны автоматлаштырыу, мәҫәлән, р-ны уже г-ға әйләнеп киткән икән, был системаны боҙоп, яңынан поэтапны автоматлаштырыу оҙағыраҡ буласаҡ. Әгәр ҙә инде бәләкәйерәк саҡта булһа, был алтын ваҡыт тип әйтәйек, шул ваҡытты үткәреп ебәрмәй, белгестәргә мөрәжәғәт итһәләр, инде еңелерәк буласаҡ. Һәм тағы ла нинди кәңәштәр тураһында ата-әсәләргә иҫкәртер инегеҙ, был проблемаға әйләнеп китмәһен өсөн? Алдан әйткәнемсә, бала менән һөйләшеү, уға төбәлгән һорауҙар биреү, ғаиләлә матур итеп һөйләшеү, ыңғай психологик мөхит булдырыу, тағы ла балаға артыҡ баҫым яһарға кәрәкмәй, шулай һөйләш, былай һөйләш тип, йомшағыраҡ итеп аңлатырға, китаптар уҡырға. Китапты уҡыу ғына түгел, моғайын уны һөйләүҙә ярҙам итәлер. Әйткәндәй, хәҙерге менә замандың проблемаһы ла ул балаларҙың һүҙлек запасының ярлы булыуы, бәйләнешле телмәр алып бара алмауҙары, уҡыған тексты һөйләй алмауҙары, менә был да проблема булып тора һәм борсой. Ул, тимәк, һеҙгә ҡағылышлы логопедик проблема тип әйтә алабыҙ. Логопедтар өндәр менән генә эшләмәй, улар, мәҫәлән, телмәрҙе аңлау кимәлендә тикшерә, шулай уҡ бәйләнешле телмәр менән дә эшләй, шулай. Айгөл Борисовна, беҙ һеҙҙең тотҡарлыҡтар тураһында һөйләнек. Тотҡарлыҡтар һәм дефект, улар ике төрлө күренештәр. Шулай бит, нимә ул дефект һәм уны нисек иҫкәртергә?
Дефект ул телмәр дефекты нормаль телмәр үсешенең тайпылышы дип әйтергә була, һәм дефектларның төрләре ул диспраксия, дислалия, дизартрия, тотлыгу бит инде, ринолалия һәм алалия дигән төрләре бар. Мына тап шул диагностик вакытында логопедтар асыклап, ниндәй дефект икәнен, шуннан инде эш башлайлар. Бұл үсешкә бәйлеме, дөйем үсешкә бәйлеме тоткарлыктар, дефекттар? Телмәр дөйем үсешкә дип дөйем үсешкә лә йогынты яһай был тоткарлыктар, чөнки мәсәлән дизартрия булһа инде мышцаларның яки нык булуы саманнан тыш, яки нык хулпән булуына бәйле. Диспраксия инде ул безнең кулдардан сигнал мәйгә барып җитмәвен аңлата. Моны шулайрак. Аулармен көрәшүе авырмы, кыенмы? Төзәтү кыен. Төзәтү була. Ну, вакытында мөрәҗәгать иткән вакытта һәм кайһы бер балаларда моны шул дефектларның бергә булуына осрай. Мәсәлән, унда дизартрия бар, диспраксия бар. Шундай осрактарда булуы мөмкин. Унда инде без врачлар менән берлектә эшләргә тырышабыз. Төзәтү буламы? Улар һуңнан укуга, баланың укуына, белем алуына йогынты яһамаймы? Йогынты яһай, азактан инде менә укулары, почерктарының насар булуы яки мына укыганда дөрес укымай, язганда кире язып, шундайрак хәрефләрне бутауы мөмкин, әйе. Йогынты яһай. Димәк, почерктың насар булуы ла телмәр үсүенә бәйле. Әйе. Барһыла бәйле. Шуның өчен вакытында балаларның телмәренә игътибар итәргә һәм белгистерергә мөрәҗәгать итәргә киңәш итәһегездер. Рәхмәт әңгәмәгезгә, хөрмәтле тамашачылар. Логопед Айгөл Ишыгы улы һөйләштек. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.